Дәвам итәбез. Бүген Гашыклар көнендә үзенең матур туган көнен тагын бер милләттәшебез Рафиков Фәрит Кәмил улы каршылый. Аңа 54 яшь тула. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан тормыш иптәше Эльмира Гаязовна, балалары Лилия, Рустам, кияви Илшат, оныклары Диляра һәм Артур котлыйлар. Яраткан тормыш иптәшем, чын күңелдән сине матур туган көнең белән котлыйм. Күтәрелеп караган туры карашыңнан бит очларым ут капкандай кызышкан чаклар инде күптән үткән икән. Еллар хәтсез генә тәгәри хисләрнең әле берсен, әле икенчесен күңелләргә түккән икән. Чынлап та, бүген синең күзләреңә туры карасам, юк, бит очларым алланмый. Күңелләрем тула хөрмәт белән, сөю белән. Мин бит сине ирлегең, чын ирлегең өчен, авырлыклар алдында бөгелеп төшмәвең өчен, миңа ныклы терәк булганың өчен хөрмәт итәм. Көлкеле мизгелләрдәге шаянлыгың өчен сиңа тартылам. Сабыларыбызның җанаткан әтисе булганың өчен якын итәм. Киләчәккә якты хыялларың өчен, өметләрең өчен куеныма алам. Мин бит сине минем ирем булганың өчен яратам. Шул бит очларын аллата алырлык хисләрең өчен сагынам. Бик яратам сине. Рәхмәт булганың өчен, рәхмәт сиңа. Һәр вакыт шулай бер-беребезгә ярдәм кулы сузып, авыр чакларда бер-беребезгә терәк булып яшик. Кулга-кул тотышып тормыш юлыннан бергә атлыйк. Күзләребез һәр вакыт мәхәббәт белән янсын. Матурым дип миңа бер эндәшсәң, дөньяларым китә яктырып. Бәхет бит ул яшәү яннарыңда, назларыңа синең төренеп. Мин яратам сине дисәң әгәр, күзләремдә нурлар кабына. Син сөеклем, бәхет кошым дисең, син дә бәгырем минем уемда. Син минеке диеп әйтүләрең бер рәхәтлек бирә җаныма. Рәхмәтле мин бик тә Ходаема, синең белән бергә булганга. Шатлык, кайгыларны бергә уздык. Бирешмәдек җилгә, давылга, сабыр булып кала алдык ни кетсә дә безне тормышта. Бер-беребезне югалтудан куркып, тату гомер иттек дөньяда. Мин бәхетле, иркә хатын булып яши алганым аяныңда. Газиз кешебез, кадерле әтиебез, сине шушындый зур, якты бәйрәмең туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа исәнлек, саулык, озын гомер, гаилә шатлыгы, җан тынычлыгы һәм ак бәхетләр телибез. Көннәрең тик шатлыкта гына үтсеннәр. Без сине нык яратабыз. Илешебезгә тигән көмешебездер, гомер юлларыбызның җылысы. Назлап тора һәр чак күңелебезне әти кулларының җылысы. Шәчләреңне әти шал басса да, күңелең көр, һаман яшәлеп. Җаның тыныч, тәнең таза булсын, кайгы хәсрәт күрми яшә әле. Рәхмәт әткәй, барысы өчендә. Без бәхетле синең яныңда. Син зур терәк безгә авыр чакта. Тормыш ямьле, тик син барында. Кадерле Фәрит Кәмилович, матур туган көнегез котлы булсын. Якыннарыгыз сайлаган җырны тыңларга чакырам. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиәне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы
Күршерге насип булсын Әтиемнің қапқалар Гүл шулай ашық тұрсын Әлі тағы ұзақ еллар Күршерге насип булсын Әтиәни қаршы ала матур қапқа төбінде Күңілләре бесейіне алар исәнлігіне Әтиемнің қапқалары гүл шулай ашық тұрсын Әлі тағы ұзақ еллар Күршерге насип булсын Әтиемнің қапқалары гүл шулай ашық тұрсын Әлі тағы ұзақ еллар Күршерге насип булсын Әлі тағы ұзақ еллар Күршерге